Selam dostlar. Aşıktan Aşık Siyasi Sahifesi öz için devam edip çirattағы әңгәмәдәші şahın aşığı. Kim deysiniz mi? Bizden bilirsiniz. Gittik. Aşıktan çiremizden gelip jettik dostlar. Bugün Aşıktan Aşık Siyasi Sahifesi'nin geroyu Batır Gerekli, King Көңілі, her vakitte yardımga gelip gelirge esir болған rayonumuzda hürmet kazangan kişi Sariya Apa Sadıkova. Sariya Apa'nın balık pistesindegine tugul oğullarda da bilmegen kişi yoktur. Anlagansızdır. Bugünkü konağımız ol da bolsa Sariya Sadıkova. İsəmisiz Sariya Apa? İsəmisiz. İndi birinci şiratda biz sizni təbrikləyiriz. Bizning konkursda jengib chiqdingiz bilan sizga salomatlik ham shu kollektivda tag'insoq yillar motor tirishlarga yastin degan tilaklarda qolamiz. Biz rahmat sizga. Sariya Apa, endi o'zingiz bilan yaqinroq tanishtirib o'tsangiz edim. Qaysi yoqlardan siz deyaningiz, qaysi fikirda ishlayy, ham oilaga necha bola bo'ldingiz, bola chog'ingiz necha o'tdi? Men Balık Bistesi rayonunun eng motor avullarının birisinde Kugaşın avulunda doğup üstüm. Kalkuşçu ailesinde eteyim eniyim, vadi kalkuşçular idi. Bir inim var, Marat isimli, bik doğan canlılıklı, bik de akıllı, tertipli inim. Biz iki bala tutuk, iki bala bulduk, iki bala üstük ailemizde. Bala çağım benim bala çağıma kelgende bik rahat şakka turu keldim dip etsem de yarı bik irke üstüm. Ebi terbiyesinde üstüm. Bir нәрсәдә бар иде, bir нәрсәдән дә юк вакытлар булмады. Яхшы тормышлар яшәдек. Рәхмәт әбиемә, әниемә, әтиемә. Бик зур рәхмәт. Әтиеңез кайсы өлкәдә эшләделәр? Алар гади колхозчы булып колхозда эшләделәр. Әмма бу авыр һөнәрне сайлап алырга нәрсә тәпсез сезне Сariya Апа? Әллә бу сезнең булачак хыялыгыз идеме? Минем хыялым түгел иде, бу әнинең хыялы иде. Әнием гади колхозчы булса да, ул безнең авылда бик яхшы бер Хәсәнәй апа исемле акушер кешеләде. Медпунктта. Ул бик гади, бик игелекле акушерка иде. Менә шуның шикелле булып, кызым, шуның шикелле игелекле, кешелекле булып, шушы безгә картайган көндә, улыгайган көндә ярдәм булсын өчен менә шушындай фельдшерлыкка барасың дип мине чистайга укырга озатты. Бу әнием теләге иде. Бу сезнең әниегезнең теләге һәм ул чынга тормышка ашты. Һәм мен уйлыйм инде сезнең әниегез сезнең бу һөнәрне сайлап алуыгыз белән канәгать калган. Бик канәгать калды. Улыгайган көннәрендә мин аларны әтине дәгән, әнине дәгән минем тәрбиядә олы юлга озаттым. Аларны хөрмәтләп, кадерләп, кулымнан килгән бөтен көчне бирдем. Алар миңа бик риза булып киткәннәр дип уйлыйм. Шулай булса, урыннары җәннәттә булсын. Sariya Апа, әминә үзегезнең беренче эш көнегезне хәтерлисезме? Сез аны кайсы бүлектән башладыгыз һәм ничегрәк үтте ул сезнең беренче эш көнегез? Ул мин шушы 83 елның 1 апрелендә шушы укуымны тәмамладым. Чистай медучилищесын тәмамлап кайттым шушында Балык Бистәсе районына. Мине каршы алды олы яшьтәге матур гына шундай абруйлы глав баш врач, шушы район больницасының баш врачы Мифтахов Фарук Салахович. Карап торышка бик шундай усал карашлы, карап торышка шундай усалны үзе бик яхшы кеше иде. Ул менә бер карауда кешенең нинди икәнен белә торган баш табиб иде. И миңа ул әйтте, сеңлем башта авылда эшләргә кирәк. Аннан соң карарбыз диде ул инде. И мине шул вакытта уракчыга Галина Павловна янына эшкә җибәрде. Фельдшерлык акушерлык пункты инде ул вакытта инде. Ул 1 апрель иде, миңа эшкә барырга кирәк. Хәзер шул хәтле юллар юк, яңгыр яуга, шундай гөрләвекләр ага. Анда җәяүдә бара торган вакыт түгел. Белорус тракторы белештек. Минем туганым авылда Белорус тракторында эшләде ул вакытта.
шул туганым мине уракчыга итте. Анда мендәрләр, нәрсә генә тиемәгәндә мендәрләр ашарга инде анда. Торырга барасыз. Торырга барам. Анда инде кайтып булмый вакытларда. Ике атнага бер генә кайтырга туры килде. Галина Павловна белән эшләгән хезмәттәшем, ул бик серьезный карый торган кеше булды инде. Менә бер атнаны син дежурить итәсең, бер атнаны мин дежурить итәм дип шулай иттереп, ике атнага бер кайтарга туры килде инде авылга инде. Менә шул килеп киттем Беларуска. Арбасы юк иде. Хәтерлим хәзердән Беларусь үзегенә ава дип көчкә вакытта юллар юк, көчкә барып җиттек Уракча авылына. Менә беренче көнем шуннан башланды Уракча авылында. Сәрия апа, менә шул ава дип утырып барган Беларуска барып җиткән Уракчыга күпме эшләргә туры килде инде сезгә? Миңа анда эшләргә туры килде 5 айда 29 көн. Фарук Салахович мине сразу шалтыратып сельсоветка, сеңлем әйдә монда районда җирлегендә эш бар, шушы скорый помощьта кил әйдә сине перевод белән күчерәм, иртәгә үк килеп җиттек, миңа хәбәр салдылар. Мин шуннан сөйнә киттем инде, район бит, авыл җире түгел. Минем гомер укыган вакытта ук бу мечта, хыял иде, шушы скорый помощьта, шушы скорый помощьта эшләсәң иде дигән минем хыялым бар иде укыган вакытта ук. Чистай авылларында, урамнарында үтеп китә бит инде скорый помощьта. Күрәсең инде миңа аның белмим, машинасы ни булгандырмы, Күңелгезгә ошагандырмы, эшедерме, ул вакытта мин аны белмәгәнмендер дә инде. Но минем хыялым иде, минем хыялым тормышка ашты. Бик зур рәхмәт Фарук Салаховичка шулай иттереп, урын җәннәттә булсын. Шуннан бирле мин шул көннән бирле хәзер 38 ел менә скорый помощьта район халкына хезмәт куям. Сәрия апа, менә 40 ел. Бик күп вакыт бит инде, менә 40 ел. Бу инде кеше туа, үсә, бөтен тормышын җайга сала. Менә шушы ел эчендә сез шушы хезмәтне сайлап алганга үкенгән чакларыгыз булмадымы? Юк, булмады. Мин беренче чиратта минем балаларым булды, икенче чиратта минем эшем булды. Мин эшемне бик яраттым. Балаларым, мин бүгенге көндә 2 бала, 2 ир-егет тәрбияләп үстердем. Алар хәзер бөтен икесе тормышлы, 2 онугым бар. Бәхетле әби икәнсез. Бәхетле әби бик тәген, шуңа мин бик тәген горурланам үземнең балаларым белән. Алар минем өчен яшәү чыганагы. Мин үземнең яшәүемнең чыганагын шулардан күрәм. Сәрия апа, мин сезнең белән очрашыр алдыннан, хәзер әле килгәндә даими уйлый килдем. Бәлки мин сезнең күңел кылларыгызны яңартырмын. Ниндидер булса, әллә кайчан онытылып калган хисләрегезне тәген уятырмын, әйме? Алдан гафу үтенәм, әгәр дә шулай булса, кичкенәдән белгәнгә күрә инде сезнең уңганлыгыгыз, булганлыгыгыз, бөтен яктан килгәнегез, миңа менә уч төбендә торган җиһаз кебек күрә сезне, әйме? Әмма дә ләкин, кайчандадыр сез үзегезнең тормыш иптәшегез белән юлларыгыз аерылышка туры килде, һәм сез менә шушы 2 баланы ялгыз гына үстердегез, бүгенге көнгә хәтта сез ялгыз. Менә шул сорауга минем җавап итәсем килгән иде. Ни өчен сез менә бүгенге көнгә хәтта ялгыз һәм моның сәбәбе нәрсәдә? Мин бүгенге көн